Узган атнада бер юлы 3 фельдшерлык-акушерлык пункты Краснояр, Красный Октябрь, Югары Ширкүл авылларында халыкка тапшырылды. Бердәм Русия партиясының эшлекле гамәлләр проекты шикләрендә шулай ук урындагы бюджетның финанс ярдәме белән бу объектларда капиталь ремонт эшләре башкарылды. Авыл биләмәсе хакимиятләре, район үзәк дәваханәсе эшчәннәренең һәм авылда яшәгән халыкның бердәм тырышлыгы белән медицина пунктлары яңа сулыш алды. Иң тәүдә тантаналы ачу чарасы Краснояр авылында үтте. Монда беренче сүз авылның алтын куллы шәп егетләренә тапшырылды. Biz avılın şap yigitleri, tipçe timir üzürlükleri. Bara farklı bara kuzda yoksa tipken rut yürekli. Biz avılın kış gayretleri. Yoksa tipken yürekli, kızlarga da yürekli. Biz avılın şap yigitleri. Bizning endi Plantura buyilg'isi jeygi oylarda avul hakimiyatlari kuchlari bilan Sentralniy rayonniy больница xizmatkorlarining kuchlari bilan o'sha yerlikda yashagan xalqlarning kuchlari bilan 10 avulda o'sha zaman talablarini to'g'ri kelirlik etib feldsherskiy akusherskiy punktlarni yo'nartib chiqu bilan yashaymiz. Biz o'tgan haftada sizning bilan birgalashib Totish avulida shunday chorada qatnashdik. Zeylev avulida Bekmatur etib modulniy FAP ochdik. Isammat avulida zo'r kuch solib ishlangan FAP ochuvda qatnashgan edik. Bugünkü kunga kelgan chaqda Krasnoyar avulida bizni ko'rib turasiz. Bek tirish xalq yashay, uramlar tuzuk, motor, ishchan xalq yashay. Albatta, yaxshi shunday oyiq turmush olib borgan xalq yashay. Bizning Birdam Rossiya partiyasi biroz deputatlarga berilgan nakazlarni o'tash uchun realniy dela proyekti ishi boshlab jibargani. Mana onun da aqchasini ko'p medasында shunda soldik. Tag'in endi o'zimizning o'rindagi byudjet aqchalarini qo'llanib, shusha ishlarni boshqarishga tirishdik. Aytirga kerak, biz bunda kuzatib turuvchi bo'lsak da endi birgalashib, mana avul hokimiyati bilan kelib ishlaganlarim har vaqtda da qarab bordik. Krasnoyarliklar mana avul sovetida yetaklagan kollektiv, sotsучреждениеда ishlagan kollektivlarga zo'r rahmat aytasiz kerak. Sizda bir zo'r birdamlik ko'rdik. Siz yugurib turdingiz barig'izda. Ham endi bugungi kunda bir yaxshi shusha davolanu учреждениесі барлыкка келді. И вчера для нас было подарком увидеть, как дружно и мужчины, и женщины работают для того, чтобы открыть это учреждение. Они в свободное время, мы даже спрашиваем, это какая организация работает, так дружно, весело. Нет, говорит, это вот соседи собрались, в общем, сельчане собрались. Все, кто чем может, тем и помогает. Вспомнилось наше советское детство и вообще советское прошлое, когда все это дружно делалось, как-то у людей глаза горели, и поэтому было очень-очень приятно. Но в таком селе, наверное, это потому, что фельдшер здесь очень хороший, авторитетный, и теперь для нее созданы все условия для того, чтобы вы могли получать медицинскую помощь. Огромное вам спасибо, и пусть это учреждение работает, а мы обещаем со своей стороны дальше дооснащать и содержать его. Краснояр һәм Биектау авылларын хезмәтләндерүче фельдшер Лузия Хәмидуллина менә инде 32 ел дәвамында якташларының сәламәтлеге сагында тора. Бүгенге көндә танымаслык үзгәргән, яңарган ФАПны үземнең туган көнемә бүләк итеп кабул иттем, дип уртаклашты сөенече белән тәҗрибәле фельдшер. Минем фельдшер булып мин 87 елдан бері эшләйм. Беренче эш көнемдә аю фельдшерский пунктында башланды. Анда 15 ел эшләдем. Аннары тормыш кушуы буенча шушында Краснояр авылына килеп, менә калган 17 ел гомерне Краснояр фельдшерский пунктында эшләп йөрим. Мин эш башлаганда инде безнең фельдшерский пункт ягылмады, мичкә ягылмады иде. Условиялар юк иде, инде заманалар үзгәреп тора. 32 ел эшләү стаж җигәч шушы медпунктны күрергә насип булды. Аллага шөкер. Мин
Краснояр авылын һәм Иске Биектау авылын хезмәтләндерәм. Минем карамакта население 200-дән чак кына артыграк население. Краснояр авылында күпчелек өлкән яшьтәгеләр гомер кичерә. Билгеле булуынча, алар медицина ярдәменә еш мохтаҗ була. Бар уңайлыклары булдырылган ямьле, җылы фельдшерлык пунктны күргәч, аларның шатлыгының да чиге юк иде. Шатлык бу, сөйнеш. Безнең авылыбыз картайды хәзер бигрәк олы кешеләр күп. 80-не үткәннәр, 90-не үткәннәр, 100-гә басканнары да бар. Без моңа нык сөйнәбез. Авылыбыз белән сөйнәбез, Аллага шөкер. Рәхмәт район советларына, авыл советларына, мәдәният хезмәткәрләренә. Аллага шөкер, бердәм эшләйбез, бердәм булабыз, эшкә индәшәләр икән, жүгереп киләбез. Барысы өчен дә рәхмәт. Мин сөйнәм шушының өчен. Балаларым өчен сөйнәм, олы кешеләр өчен сөйнәм. Хатамста мин үзем шушы олы кешеләрнең белән әвеш-тавыш килеп йөргән кеше бит инде. Кайда булса да шулар белән сөйләшеп, шулар белән итеп. Шушы бик пунктта кем тәрбияли? Безнең шушы пунктта инде менә Лүзия инде. Әйе, ул сезгә карата нинди мөнәсәбәттә? Безнең якка бик әйбәт балакаем. Төнлә тимәй, көндез тимәй, олы кешеләргә менә кайчакта мин извайымтам итәм, төнге сәгать 5-ме аңа киңәш торып, шулай итеп ул миңа рөхсәт иткәч, мин әбиләрнең давлениедан карап, нәмәнди дарулар бирәм дигәстән ул миңа шуны әйтеп, мин шул әбиләргә шуны биреп исереп чыгарам. Ул киләлмәгәндә, ул зиракта битне аюда, гел җыяу килергә кирәк, бураннарда, карлы яңгырларда гел машина көтеп тормай бит инде аны куян килеп эшләргә кирәк. Без аңа шиксез рәхмәтлебез. Чираттагы медицина учреждениесе Югары Ширекүл авылында куллануга тапшырылды. Балалар бакчасы белән бер бинада урнашкан объектны ачу тантанасында өлкәннәр генә түгел, киләчәк буын вәкилләре дә килгән иде. Дөрес, авыл бүген үсешә. Анда яңа микрорайоннар барлыкка килә, төзелә бара. Яшь гаиләләр монда төпләнеп, уңайлы тормыш итүләре өчен әлбәттә квалификациялы ярдәм алу мөмкинлеге алар өчен төп шартларның берсе булып тора. Авыл биләмәсе башлыгы Нияз Галиев белдерүенчә, биредә бар эшләр күләме 170 мең сумнан артык тәшкил иткән. Күп еллар дәвамында монда фельдшер Мәрьям Ганиева хезмәтен сала. Авыл уртасында урнашкан фельдшер-акушер пункты халык өчен бик уңайлы. Капиталь ремонттан соң ул бигрәк тә матурланып китте. Нык күп эш башкарылды. Су канализация системалары яңартылды. Түшәмнәр, стеналар агартылды, изәнгә линолеум җәелде, яңа бүлмәләр барлыкка килде. Шушы уңайлы шартлар булдырган өчен район хакимиятенә зур рәхмәт. Районыбызның больницаның баш врачы Резда Халиловнага, Нияз Фаязовичка, Вадим Лукмановка, Рузил Ильясовка, алар күп кешеләр саклар, Аллага да зур рәхмәт. Өченче фельдшерлык-акушерлык пунктын күрергә дип һәрчак күтәренке кәеф белән яшәүче Красный Октябрь авылына юл тоттык. Авыл халкының сөенечен уртаклашырга район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин да килде. Барчасына ныклы сәламәтлек теләде. Сезгә зур рәхмәт. Бу килмәмәссездер дип әйтеп уйлыйбыз. Монда еш килмәссездер дип әйтеп уйлыйбыз. И эшләгән кызларга зур итеп рәхмәт. Алар ике авылдыга шушы ике авылны бергә хезмәтләндерә. Шушы рәхмәт сезгә. Сәламәт булсам да килеп әйләнергә тиешмен мин монда. Профилактикага гына. Сезгә берсе. Әйдәгез бетәбез. Башта фельдшер керсен хуҗа кеше. Әйдәгез. Традиция буенча кызыл тасма киселгәч, бар кунаклар һәм авылдашлар яңа сәламәтлек йорты белән танышып чыкты. Монда барысы да фельдшер һәм авырулар уңайлыгы өчен, тиешлечә медицина ярдәме күрсәтү өчен заман таләпләренә ярашлы итеп эшләнгән. Фельдшер булып бу авылда 27 ел эшләйм. Монынчы безнең фельдшерский, акушерский пункт
икенче катта иде. Мәктәп белән детсад ябылу аркасында анда җылылык беткәчтән биткәч ябылып торды елдан артык. Менә бүген безнең иң шатлыклы көнебез, яңа ФАП ачылды. Ул беренче этажда бик уңайлы. Ширле кешеләргә дә бик уңайлы. Икенче этажга менәс юк. Бик якты, бүлмәләре зур, иркен, процедурные бар. Комната ожидания бар, прием кабинеты бар. Барсы да уңайлыклар белән эшләнгән, су кергән, канализациясы кергән. Җылы булар, Алла бирсә. Исән имен эшләргә язсын. Шушы авылда 80-нче елдан бeri яшәймен. Әле көндә завклуб булып эшләйм, Красный Октябрь клубында. Без Зәлия белән бергә эшләйбез инде. Бик акыллы хатын, бик уңган хатын. Менә кашан карама Җомга көннәрдә йөрүнә йөреп чыга картлар, өлкәннәр килмәсә аларга һәр даим сөйләшеп, әгәр дә звонить итсәк инде, без алмай торса, үзе яңадан звонить итеп сөйләп киттегезме дип, шулай итеп килеп китә. Әйбәт инде, әйбәт эшләй. Без гаилә бәхете теләйек, шушы матур яхшы итеп эшләнгән пунктта узын гомерле булсын. Эшлекле гамәлләр проекты Илеш җирлегендә инде 5нче ел эшләп килә. Узган ел эчендә генә башкарылган эшләр күләме 2 миллион 365 мең сум тәшкил итте. Быелгы елны да районда авыллар тормышы өчен мөһим булган 22 проект тормышка ашырылып килә. Инде яңа тапшырылган саулык саклау пунктларына халык күбрәк профилактика өчен генә килсен, авырулар, ашыгыч ярдәм сорап килүчеләр әзрәк булсын дигән теләктә калабыз. Алин Хатимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.